ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен барлыкны юктан бар итеп, үзенең чиксез рәхмәте белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар биреп торучы, шушы ризыкларга шөкер итеп яшәгез, шөкер итсәгез, канәгать булсагыз, арттырып бирермен дип әйтеп вәгъдә кылучы Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә һәрвакытта әйтелгән хәмәд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә шушы җомга вәгазендә сөйләнгән вәгазьләр белән һәр барчаларыбызга да вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләргә, иманнарыбызны камилләндерергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә безгә бер дога өйрәтә. Бу доганы өйрәнмәгән, белмәгән, әлбәттә инде намаз укучылар арасында бер кеше дә калмаска тиеш. Бу доганы бөтен кеше белергә тиеш. Үзегез беләсез, җәмәгать, Раббәнә дип башлана торган догалар, алар дога булып бара. Раббәнә яки Рабби яки Раббәнә. Бу дога җәмәгать Хашр сүрәсендә. Хашр ул кубарылып чыгу, ягъни кыямәт көнендә кубарылып чыгу дигәнне аңлата. Бу доганы ятларга кирәк. Озын түгел, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлләзина җа'у мин бәгъдиһим якулун". Ул сәхабәләрдән соң ди, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең сәхабәләрен мактап искә алганнан соң, шушы сәхабәләрдән соң килгән кешеләр болай дип әйтәләр ди. Раббәнә. Раббәнә гфир ләнә. Эй Раббыбыз, безне гафу ит. Менә җәмәгать нәрсә сорарга тиешлебез. Раббәнә гфир ләнә вә ли ихванина аллазина сабакуна бил иман. Һәм безгә хәтле яшәгән Иман белән яшәгән, безгә хәтле динне, исламны кабул итеп, мөселман булып, динне куәтләп яшәгән кардәшләребезне дә гафу ит, дип сорарга куша. Җәмәгать, монда өстенлекне бирә Аллаһ Тәгалә кардәшлеккә. Үзеңне сорыйсың баштан, аннарысын кардәшләрең өчен сорыйсың. Безгә хәтле исламны кабул итеп яшәгән, дин өчен тырышкан кардәшләребезнең хаталарын, гөнаһларын гафу ит. Беркемгә дә җәмәгать садака бир әле, садака бирәм, дога кыл әле дип әйтергә түгел. Үзең өйрән. Үзең өйрән һәм шуны үзең дога кыл. Вали ихванина аллазина сабакуна бил иман. Кардәшләребезгә дога кылырга куша. Һәм мөһим булган бер әйбер шушы догада, җәмәгать. Вәлә тәҗгәл фи кулубина гыйлләл лилләзина амәну. Аллаһ Тәгалә өйрәтә һәрбер мөселманга һәм безнең калебләребезгә, калеб, йөрәк, күңел, җан, төрлечә әйтеп була, күңелебезгә, калебебезгә. Ләкин калеб ул йөрәк, җәмәгать, ит кисәге. Калебебезгә мөселманнарга карата бернинди дә чир кылма безнең калебләребездә, дип дога кылырга куша. Мөселманнарга карата ышанучы булган мөэмин мөселманнарга карата бернинди нәфрәт, ненависть, ачу, Явызлык, көнчелек. Галимнәр әйтәләр, бу тәфсир кылучылар әйтәләр, бу аяттәге әл-айл авыру. Кимчелек. Нәрсә дигән сүз? Галимнәр әйтәләр, әл-хикдул камин. Яшерен эчеңдә йөртә торган Кемгә дә булса, кемгә дә булса эчеңдә йөртә торган явызлык, начарлык дип әйтәләр. Әл-гыйл. Яшереп торасың, форсат чыкканны көтеп. Кешегә явызлык телисең дә, форсат чыкканны көтеп торасың, бу кешенең я өе янганны, я авария булганны, я судка биргәннәрен, я утырганын төрмәгә, я тагын, Алла сакласын, әлгыяду билләһ, шушының ише яман нәрсәләрне көтеп кенә торасың һәм шуның өчен шатланасың. Менә бу җәмәгать әл-гыйл. Һәм һәрбер мөселман кеше җәмәгать дога кылырга тиешле шушылай, чөнки әгәр дә шушы чир Калебтә булса, бер-береңне яратмау дигән нәфрәт, явызлык, ачу булса, җәмәгать, күп мөселманнар арасында бар. Күп мөселманнар арасында шушындый әйбер йөри. Менә фәкать менә шушындый кеше булганы өчен генә яратмау. Менә аны менә просто урыс әйтмешли, шәхес булганга күрә аларны яратмый. Менә шушындый бер кеше булганга шушылай. Яратмый һәм ул аны яманлап искә ала. Бу җәмәгать әл-гыйл. Бу кешенең иманы камил түгел дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Камил, ягъни совершенный түгел иманы. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, бер хәдистә, Сахих Муслим дә килә торган хәдис, Әбу Һурайра китерә радияллаһу анһу. Вәлләзи нәфси биядихи. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, ант итеп әйтә. Хәтта пәйгамбәребез ант итмәсә дә, һәрвакытта хакны сөйләүче булса да, бу эшнең никадәрле әһәмиятле икәнлеген аңлата пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Валлаһи, вәлләзи нәфси биядиһи, җанымны кулында тотучы Аллаһ белән ант итеп әйтәмен, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләрнең җаннарын үз кулында тота. Вакыты килеп җитте, үлем фәрештәсен җибәрә дә, бар җанын ал, ди. Аның кулында. Нәрсә өчен ант итә пәйгамбәребез? Лә тәдхулул җәннәтә хәтта туъмину ди. Кермәячәксез җәннәткә ди. Ышанганчыга хәтле. Җәннәткә ышанмый торган кешеләр керми. Иманның алты шарты бар. Аллаһыга ышану, фәрештәләргә ышану, пәйгамбәрләргә ышану, китапларга ышану, Тәкъдирнең начары да, яхшысы да Аллаһыдан икәнлегенә ышану һәм үлгәннән соң терелүгә ышану, бу шартлар. Ышанмыйча кермисез җәннәткә, ди. Җәннәткә керү өчен иман кирәк. Аннары нәрсә дип әйткән пәйгамбәребез? Карагыз, нәрсә белән бәйли? Вә лә туъмину, ышанучы булмыйсыз. Ышанучы булмаячаксыз, ди, хәтта тәхәббу. Бер-берегезне ярата башлаганчыга кадәр. Кешенең гөнаһысын яратма, үзен яратырга тиеш син аны. Хәтта җәмәгать бер мисал, Мәгиз дигән бер сәхабә радиаллаһу анһу гөнаһ эшли, зина кылган килеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп, үзенең гаебен, гөнаһысын таный. Мин зина кылдым, миңа җәза бир дигәч, пәйгамбәребез яны белән борыла. Кит, берәрсе булса, зина кылдың? Кем белән? Кайчан? Дип сорар иде. Кычкырыр иде, зина кылган! Йөзе кара. Кит. Икенче тапкыр әйтә, зина кылдым. Эй Аллаһ илчесе, дүрт тапкыр әйтә, җәмәгать. Шуннан соң гаиләсе янына җибәрә дә, туганнарыннан сорый. Бу кеше псих, псих больной түгелме, берәр нинди андый отклонениеләр юкмы? Андый булса, җәза бирелми. Юк, андый авырулар белән авырамый дигәч, пәйгамбәребез үз-үзенә шаһит булган кешене барыгыз хөкем карарын үтәгез ди. Хөкем карарын үтәгез ди. Шушы вакытта ташлар белән бәргән вакытта бер кеше начар сүз әйтә. Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булсын. Кабахат дигән мәгънәдә шушылай әйтә. Каббахак Аллаһ. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Шайтанга ярдәмче булмагыз кардәшегезгә, ди. Ягъни, гөнаһысы өчен җәза бирелә, үзенә бернинди нәфрәт юк. Хәтта җәмәгать пәйгамбәребез үзе янына килеп, үзенең гөнаһысын таныган кешегә дә шундук җәза бирдерми. Дүрт тапкыр үзе шаһит була. Аннан соң хәтта тәфсилләп сорый, ничек зина кылдың, нәрсә, ничегрәк, син нәрсә беләсеңме зинаның нәрсә икәнлеген? Гаиләсеннән барып сорый, бу акылы зәгыйфь түгелме дип. Шуннан соң гына җәмәгать җәза бирдерә. Һәм начар сүз әйтергә кушмый. Менә бу җәмәгать кешенең эчендә мөселманнарга карата нәфрәт, ачу, явызлык булырга тиеш түгел дигәнне аңлата. Дога кылган вакыт Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тәҗгал фи кулубина гиллән лилләзина аману, Раббана иннәкә рауфур рахим." Эй Раббым, эй Раббыбыз, син гафу итүче һәм безнең хәлебезне аңлаучы, мәрхәмәтле булган зат, сострадательный, ар-рауф. Аллаһ Тәгалә безгә шушындый булырга куша бер-берләренә карата. Яңадан искә алыйк. Хәтта лә туъмину хәтта тәхәббу. Яратыгыз бер-берегезне ди. Бер-берегезне яратмаган килеш ди, иманыгыз камил булмас ди. Яратуны мөселманнар бер-берсен яратуын Ул җәмәгать иман белән бәйли пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан соң әйтә шушы хәдиснең ахырында. Әфәлә әдуллукум аля шәйин иза фәгальтумуху тәхәббтум? Сезгә өйрәтимме, ничек бер-берегезне якын итә башларга, ихтирам итәргә, ничек иттереп, ягъни юлын күрсәтимме? Әфшүссәләмә бәйнәкүм. Сәлам таратыгыз араларыгызда. Әссәләмү алейкум. Тешеңне кысып әйтмә әссәләмү алейкум дип. Изгелек ыргытырыйм хәзер дип. Туры килгән вакытта гына түгел. Кил, әссәләмү алейкум дип сәлам бир. Кулыңны суз. Кулыңның учын бир, бармак очын бирмә, җәмәгать. Кулымның учын дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм тегесе кулын ала башлагынчыга хәтле Пәйгамбәребез кулын җибәрмәгән. Сәлам. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, ике мөселман Кул бирешсәләр ди, елмаерга кирәк, җәмәгать. Йөзең чытык булырга тиешле түгел. Кайбер кеше әтисен үтергән кеше кебек йөри. Әйтерсең лә син аның әтисен үтергән. Ни гаҗәп. Нинди чир мөселманнар арасында нинди чир? Ла ту'мину хәтта тәхаббу. Кардәшлек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хәдистә әйтә. Имам Әхмәд китергән хәдис. Рахимахуллах. Я мәгъшара ман амана билисанихи ва лам ядхулул иман калбаху. Ва лам ядхулул ядхулил иман калбаху. Эх, телләре белән генә иман китергән кешеләр. Эй, телләре белән генә мөселман, мин мөселман, мин ышанучы дигән кешеләр. Калебләренә иман кермәгән кешеләр дип дәшә җәмәгать. Калебләренә иман кермәгән кешеләр ди. Пәйгамбәр берничә әйтми. Ни өчен шулай дип әйтә? Ла тагтабул муслимин ди. Гаеп эзләмәгез мөселманнардан ди. Теге хадисне искә алыйк. Теге кеше үзенең гаебен таныган вакытта да аны гаепләмәгән. Бар кайтып китте. Гафу сора, тәүбә кыл. Кая инде гаеп эзләп йөрергә кешедән? Лә тагтабул муслимин. Мөселманнарның гаеп эзләмәгез. Алар алар турында начар уйламагыз ди. Кайбер кеше начар уйлый. Үзенә үзе хөкем чыгарып ята. Өендә утырып, э, кеше белән сөйләшкән вакытта кешенең үзе янына барып, син шуны эшләдеңме, юкмы, нәрсә дип сорамый, үзара сөйләшәләр. Ни өчен? Күңеле чөнки җәмәгать кара. Аллаһ Тәгалә иман белән бәйләде шушыны. Ла тагтаб, ла тагтабул муслимин ва ла таттабиу ауратахум ди. Гаепләрен ди карап, тикшереп йөрмәгез кешеләрне. Мәсәлән, гаеп бер күрдең бер кешене, ниндидер бер начар эш эшли. Әйтмә, мин әле фәлән кешене белми идем мондый икәнлеген. Кара, беләсеңме син аның турында дип. Бер кешенең тәмәке тартканын күрдем. Аны бер кеше дә белми тәмәке тартканын. Ягъни яшереп йөри тәмәке тарткан. Ләкин син күрдең. Инде оялды мескен, яшерде. Син аны кешегә ник сөйлисең? Эз, эзләмә кешенең гаебен, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ла таттабиу ауратахум, фа иннаху ман яттабиу ауратал муъминин. Әгәр бер кеше ди кешеләрнең гаепләрен эзләп йөресә ди, кеше тикшерсә, фа инналлаһа яттабиу ауратаху вә яфдахуху вәләү фи җәүфи бәйтихи ди. Аны ди Аллаһ Тәгалә ди хур итәр ди, хәтта ул өендә яшеренеп утырса да ди. Әгәр кешене мыскылладың икән, үзеңнең өеңдә яшерен бер бүлмәңдә утырасың, Аллаһ Тәгалә синең үзеңне хур итә ди, шушы кешене хур итәргә тырышканың өчен. Карагыз, җәмәгать, нинди куркыныч хәдис. Менә бу җәмәгать мөселманнарның нинди булырга тиеш икәнлекләрен җәмәгать күрсәтә. Җәннәткә дә менә шушы әл-гыйл дигән авыру булган вакытта кереп булмый. Күз алдына китерегез, Сират күпереннән узалар. Куркыныч урын җәһәннәм өстеннән. Сират күперен кичте. Ул шундый котылдым дип уйлый хәзер. Рәхәт. Җәннәт, ләкин бер күпер бар, Әл-Кантара дигән. Шушында туктаталар да, стоп. Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә боларны туктатыгыз әле. Андыру һәзәйни хәтта ясталиха. Калдырыгыз әле боларны, бәхилләшсеннәр әле. Нәрсә белән бәхилләшәсең? Бәхилләшәсең, җәмәгать, үзеңнең изге гамәлләрең белән. Тапшырасың шушы кешегә. Һәм менә бу җәмәгать иң каты хәсрәт була. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва назагна ма фи судурихим ихванан". Без аларның ди шушы җәннәткә керер алдыннан ди, күңелләрендәге булган бөтен ачу, нәфрәт, явызлык, начарлык, көнчелек, шушы кабахәт булган әйберләрне суырып алырбыз да ди, алар җәннәткә ди керерләр ди, кардәшләр булып ди. Җәннәттә андый әйберләр булмый. Ләкин җәмәгать кемнәр анда керә? Дөньялыкта вакытта шушы чирләрдән сакланган кешеләр. Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфси. Берегез дә чын мөселман, чын иманлы кеше булмас, үзе өчен яраткан әйберне башка кеше кардәше өчен дә яратмаса. Ягъни яхшылык теләргә тиеш һәрвакытта адәм баласы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да шушы ишеткәннәр белән вәгазьләнеп, Аллаһ Тәгалә калебләребезне Коръәндә әйткәнчә, "Ва әлләфә бейнә кулубихим" калебләрне бер-берләренә өлфәт, мәхәббәт белән якынайтып бәйләсә иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм шушылай дөньялыкта кардәш булып яшәгән сыман, ахирәт көннәрендә дә үзенең җәннәтләрендә, Фирдәвес җәннәтләрендә җыйнаулашып, җәннәтләрдә мәңгелек камил рәхәтлек йортлары булган җәннәтләрдә бергә калуларны Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.